Роберт Искәндәрович, менә безнең ул Казан өчендә зур проблема, сез аны беләсездер инде. Мына Казан халкы татарча белми инде. Казан халкы татарча белми. Минем теге туган яклардан алар русчага күчтеләр. Менә сез Мәскәүдә туып, балаларыгыз да татарча белә дип әйтәсез. Менә мин интервьюда укыдым. Идәге тел инде безнең. Оныкларыгыз да белә икән инде. Икән оныгыз. Минем, значит, 4 внучка, икесе, значит, Галия белән Сария татарча сөйләшәләр, идә. Икенче внучка өйрәнәләр. Алар инде берсе Мира, икенчесе Нина. Теге икенче яклары татар түгел. Ну вот, алар да өйрәнәләр. Укытучыны яллыйбыз. Ну вот, все-таки калсын теге идәге тел, татар идәге тел. Аларга да калсын. Менә балаларыгызны сез ничек татарча өйрәтә алдыгыз? Менә безнең Казанда кешеләр әйтәләр. Тырышырга кирәк. Тырышмасаң бернәрсә дә булмый. Ведь мин Москвада үскән кеше, Москвада туган, Москвада үскән, Москвада карьера эшләгән. Булай уйлыйм, минем ике туган энем бар, значит, Булат белән Раис. Раис өчен китте. Алар татарча аңлыйлар иде, но сөйләшәлмиләр иде. Бер Галиядә үстек. Нигә шулай булды? Ну, бәлки сугыш башлагач, мин 40-нчы елга, 41-нче елны сугыш башланды, и әти китте фронтка, безне җибәрде, значит, Уфага. Вот шунда мен 2 ел тордым. Минем әнинең әнисе белән, значит, Нану диядек. Әби, значит, без әби. Вот шулайдыр, аның белән телем ачылды. Мин аны хәтерләмим. Нануна булай, вот, беләм инде булган. Вот, аннары институтта укыганда мин таптым бер учебник на Газизов дигән туган тел, татар телеме. Шунда вот аның белән үзем өйрәндем. Аз гына укыдым шул грамматика. Ведь грамматиканы белмибез. Вот бәлки шулай. Аннары 13 ел Уфада тордым. 13 ел эшләдем бит Уфада. Минем теге президент академия булдым, председатель центра, бергә. Анда да татар теле. Татар-башкорт теле ул бер теле. Мин башкорт теледә башкирский диалект тахшый. Вот тырышам инде хәзер теге сүзне татарча да әйтергә, и диалект башкортса. Вот. Ну тырышырга кирәк. Тырышмасаң бернәрсә булмый. Безнең теге тормышта тырышырга кирәк. Но татар барбар бетми. Теле бетсә дә, бетеп барса да, барбар татар халык бетми. Вот шулай, все-таки мин кайсы вакытны әйтәм дә, теге рус халкыны күтәреп булмый, татар булмаса, еврей булмаса. Вот шулай хәзер рус халкы белән изделәр. Бөтен халкын да изделәр инде, вот теге дөресен әйткәндә. Но безнең инде зур халык рус халкы инде, русская культура, русская наука. Вот бөтен рус телдә бара. Но татар булмаса, барбар Россияны күтәреп булмый. Ну, татар белән булмаса, башкорт булмаса, бөтен башка халык, кавказский халыкта да кирәк ул. Теге бер моноэтничный ил ул бик нык үсәлми. Кытайда бит, Кытай ул әйтәләр инде моноэтничный, аларның бит берничә тел, Шанхай теле, Пекин белән теле ул бер түгел. Анда язу гына бер иероглиф белән. Иероглиф да общий. А былай сөйләшү белән ул икенче устный речь. Бу нәрсә бирә менә бу күп милләтләр булуы, ул нәрсә бирә дип? Ну, природа любит разнообразие, диләр. Природа любит разнообразие. Былай однообразие китсәң, ул энтропия күтәрелә. Энтропия ул күтәрелсә алама, яхшы түгел. Вот, разнообразие природа терле кирәк. Аннары 2-3 телле кеше, минем 3 телем инде бар. Ну, инглиз теле ул рабочий теле, лекциялар укыйм, это ул икенчерәк. Ул туган тел түгел. А минем 2 туган тел, рус теле, татар теле, 2 туган телем. Вот. Ну вот, мин лекции татарча укый алмыйм. Математика уже бөтенләй совсем даже белмим ничек. Но англича укыйм лекциялар, вот Сколтехта, Америкада булганда да. Но теге кино карасам, ну то есть спектакль карасам татарча.
Мен былай автоматически а инглиз тілінде спектакль болса миңа тырышырға керек аңлар үшін. Вот удивительный теге яклар. Аннар әйтәләр, ике эштәлле кеше аңа ул акылрак, творческий, возможно, зуррак. И аннары бар бит шир, ну, теге кеше картайса инде деменция булачак, Альцгеймер диләр. Вот ике эштәлленең кешесе, вот ул шир андый кеше кашта түгел. Вот тоже. Вот шул якында. Ну, ансы тугы, ансы теге не в этом дело, что ли, как говорится. Просто кирәк үзенең телене тырышып белергә, үзенең халыкны теле белергә кирәк. Аннан матур тел. Тормыш как-то матуррак үтә. Берничә тел синең башында булса. Менә бу теге ни әйбер кирәк дигән әйберне кешенең башына ничек сеңдергәсең? Кирәк дигән әйбер бит кешенең башында юк ансы. Белмим инде ничек әйтергә. Тәрбияләргә кирәк. Болашактан ук пропаганда булырга тиеш. Престижный булырга тиеш. Вот, допустим, Казанда, например. Она престижный кеше тел. Русмы кеше исәнләшергә. Вот шул теге хотя бы вот кирәк. Мәктәптә дә иң яхшы мәктәпләр булырга тиеш татар телендә. Татар, рус, инглиз. Өч телле булырга тиеш мәктәп инде. Аннары вот теге хөкүмәттә эшләгәндә, государственный органда кеше татар белән рус теле, ну, русча инде башка безнең эшләр бара. Но вот и татар телен белсә дә, аңа бәлки әзгенә түләп тә күбрәк кирәк, все-таки аның башы акыллырак. Ике телле кеше акыллырак, вот нәрсә. Аннарга кирәк. Бу бит тавыш чыгарачак, кеше хокукларын бузасыз дип. Да юк, нинди бу хак. Бер нинди хак. Конечно, аңлап кына. Кешеләп кешене өйрәтеп булмый. Аңлатырга кирәк баштан. Вот аңлатсаң, аңлаттырсаң, ул үзе өйрәнә. Менә шушы престижны арттырырга дип инде бездә бит инде хөкүмәт ниндидер акчалар, нәрсәләрдер бирә ала эшләп. Башлыклар шулай ул турында уйларга тиешләр. Вот хәзер бит ничә мәктәпләр әзәйделәр татар телле, әзәйделәр бит. Халык курка теге татар мәктәпне бетергәч, рус теле значит әзгә түбәнрәк. Шуңа күрә значит ЕГЭ биргәндә ул уже проблема. Күп ничә тапкыр әйткәнем бар инде. Теге Шаймиевка әйткәнем бар, Минихановкада, теге башкорт главага да президентка әйткәнем бар. Кирәк чыгарга вот русско-татарский ЕГЭ, русско-башкирский ЕГЭ. 60%, например, русча, 40% татарча. Шуңа күрә, значит, вот выравнивание булып чыга. Вот ансында эшләргә. Иннары престижность татар мәктәпнең. Престиж кирәк. Вот. Дәрәҗәсен арттырырга. Да, арттырырга бит халыкны тәрбияләргә кирәк. Бит халыкны как-то лидеры должны народ вести. Лидеры вот и вот ул ягында карар кирәк. Ведь булай ведь безнең теге Нургалиев ул бит яхшы татарча, ул шын татарча инде аны. Вот башлый да чыгышта, алар бит башлый Рахимов та чыгышында башкортса, значит, башлый идея, аннары инде рус теленә күчәләр. Вот күбрәк кирәк теге рус халкыны да шулай тәрбияләргә кирәк. Рус халкы тәрбияләргә, не кешеләп түгел, кешеләп өйрәтергә булмый. Это уже культура. Вот шундый. Сез әйтәсез менә татар бетми дип әйтәсез, әйме? Татар бетми. Сез аны ничек күз алдына китерәсез? Мәсәлән, Латин Америкасында бар бит инде төрле халыклар, алар испан телле, мәсәлән, үзләрен әйтәләр. Без перуанецлар дип анда, без чилийцлар дип. Бездә шундый халык кайланырбыз микән? Рус телле, әмма үзен татар дип санаган. Ну ведь чыга татар халык үсә, фамилия кола, исем кола. Хәтерендә колалар, ведь как-то уже күптәннән инде үткәнгәндә теге 1000 еллык Казанны Москвада концерт булды, какой-то зур залда инде. Шунда чакырдылар
теге полукровкаларны. Шунда вот Алина Кабаева, она ведь әтисе татар, а әнисе урыс. И вот шунда ул, я горжусь, что я татарка. Үзе татарча белми. Но барбыр фамилиясы бар, исеме калды. Бәлки балаларны да әзгенә, балаларны да хәтерендә калдырырлар. Теге без татар дип. Ну, как-то вот хәтерендә була ул. Сез ничә ел прогноз ясыйсыз? Менә шул сорауны гына сорап бетерим инде сездән. Менә Гаяз Исхакый язган бит инде 200 елдан соң инкыйраз дип, менә 80 ел калды дип хәзер О, 200-га мин бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Юк, 80 ел калды дип әйтәләр. 200-ның 120-сыз инде. Ансын белмим. Ансын әйтә алмыйм. Юк. Это прогноз. Прогноз это, как это Черномырдин әйткән инде, прогноз это дело сложное, особенно если касается будущего. Вот үзегез карап торгыз. Вот, допустим, үткән гасырында 1924 год. Вот прогноз. Кем эшләсә, кем белсә инде шундый вот аппарат булыр. Самолетлар сверхзвуковой булачак, да. Машиналар и так. Это прогноз эшләп булмый, Фантастлар гына инде. Ну, это фантаст, да. Что говорят, даже экономика да иметь прогноз максимум 10 елга. 10 елга, аблай биш 10 елга. Башка. Менә Кем уйлар иде, что сугыш башла. Украина белән сугышабыз. Кем биш ел элегрәк? әйтүчеләр булды бит 90-нчы елларда ук. Ну, это так, это фантастика, а так еще сугыш бара бит. Украина, блядь, фактически рус халкы үзара сугышабыз. Хәзер менә бу дигәдә күчсәк, Башкортстан белән әймәсез бит Башкортстанда эшләдегез. 13 ел. Менә хәзер 93 елдан башлап кайттым Москвага 2006 елда. Менә анда бит инде сез аны беләсез, бик катлаулы бит инде менә бу татар-башкорт мөнәсәбәтләре, ул теге Ну да, бар ул проблема. Теге туганнар да үзара сугышалар бит. Талашалар. Без бит бер халкы, телебез бер. Бер сейчас эшли алмыйсыз. Минем теге Башкортстанда укганда, мин шул ук вакытта мин Америкада да эшли идем. Ну, бер 2 айга китәдер. Минем отпуск 2 айлык. Вот шунда Америкада эшли идем. Ну, былай барам, кайтам. И кызым улым белән, значит, улым аспирантуранан да үтте, а кызым мәктәпне бетерде алтын медаль белән бетергән. Аннары инде Принстон университетini бетерде и MIT. Анда Билл Гейтс аны шакырды, институт бирде 25 яшьлек кызына. Вот шулай математик. Кайтты. Үкенми. Билл Гейтстан китте бит. Вот. Ну, хәзер зур эшләрне алып бара. И вот Уфада эшләгәндә кызым җәйкегә кайтадыр, шунда мин әйттем аңа, өйрәнәсең башкорт теленә. Мин президент Башкирской академиясенә. Шуңа кызым башкорт телендә өйрәнергә тиеш башкорт телен. Аның татар телендә яхшырды. Шул бер тел бит, грамматика шул практически. Анда оямасы бигәс. И шунда Муртаза Рахимов президент иде, шунда мин әйттем. Минем кызым ярты сагат интервью башкорт телендә система образования, Американ система образования интервью бирде. Ул шок катты. Не может быть. А аның улы, кстати, ул үзе миңа әйтте. Улы, урод. Я, говорит, на твоем собачьем языке разговаривать не буду. Вот шундай тәрбияләү. Президентның Рахимов үзе башкорт. И вот улын шулай тәрбияләде. Так, тәрбияләргә кирәк. Баштан үзең аңларга тиешсең, аннары тырышмыйча бер нәрсә булмый. Ничә бул шулай дип әйттикән соң үз әтисенең үз халкы бит инде. Үз халкы да. Вот шулай.
Сез татар булсагыз да башкорт телен өйрәндегез инде. Ул бер тел. Юк, мен башкортса бик нык теге мен уйлапчы, уйлыйм гына, нинди сүз башкортса ничек әйтер идем, мен ич татарча. Ул бер без шаярып әйтәбез, трасыңмы барасыңмы без әйтәбез. Башкортса траңмы барахмы. Ну бер сүз бит. Юк, алар үзләре алай дип санамый. Алар үзләре дә бар. Анда гуманитарийлар анда. Вот шул гуманитарий профессорлар арасында вот аларның бар шундый настроение. Вот, без икенче халык. Ну, антропологически, да, шул теге юго-западный башкортлар, алар антропологически икенчерәк. Ну, теге кыргызга, казакка якынрак. А так дөресен әйткәндә, бөтен без казак, узбек, кыргыз, карачай, балкар, татар, башкорт, вообще-то бер, телебез бит бер. Аерылдык, ведь без аерылдык, вот это разделяй власти, властвуй, вот әйтәләр. Вот это тоже дөрес булмады. Кирәк иде татар, башкорт бергә булса ие. Ул телләр дә якынап как-то булыр иде. Вот мен әйтәдер инде башкорт язучыларга. Вот сез роман яздыгыз. Ну кем аны укый? Башкортлар 1 миллион, там 1 миллион ярым. Аблай татар да башкорт та укыр иде. Безнең алфавит берсе иде. Безнең бит алфавит төрле. Телебез бер, алфавит бар төрле. Ну кем безгә алфавит эшләделәр? Алар бит университетны бетермәгәннәр. Теге безгә алфавит бергән. Теге баштан бит без ничек? Баштан гарап алфавит иде. Аннары күчтек латиницага. Это уж Кемаль Ататюрк башлады. Кирәкмәйде аны эшләргә. Бер грамматика, орфография бер ие, бөтен төрк халыкның. Орфография бер, язу бер, теге фонетика теге төрле. Ну и аннары аерылды. Сразу 30 алфавит. И вот какие-то харифләр, хвостиклар, точки, туда-сюда. И бызлар. Гарап харифләрне калдырсаң, кирәкмәйде все бөтен ул нововведение. Хәзер менә эшләп буласын, орфографияны якын айтып буламы икән менә? Хәзер бик кыен, юк, хәзер. Бу мөмкин түгел инде. Хәзер халык үсмәгән. Аңламый халык әле. Безнең халыклар, бөтен халыклар аңламый. Һәр үзенең ягына тарта. Менә бу Это әйтәләр бит, вот күптәннән иде был какой-то фильм был күргән идем, вот шунда бер патша үзенең теге генералын чакырды да әйтә, вот, пожалуйста, давайте это ветки. Бер 4 яшьлек балага бирәйме, берәмләп баларны сындырды. Аннары теге бергә бирсәк, иң көчле ир кешене чакырды, давай, ламай. Булмады. Вот шулай безнең дә. берәмләп сындыралар. Сындыралар, да, сындыралар. Ну, сындыралар яннары вот халык теге узкое мышление. Узкое мышление. Ул наданлыктан киләме? Недовоспитанность. Недовоспитанность родителей, детей и так далее. Роберт Скадарович, менә шушында әйбердә чыкты бит инде, төньяк башкорт, төньяк көнбатыш башкортлары дип игълан иттеләр анда яшәүче татарларны. Менә сез ничек уйлыйсыз, алар кемнәр соң инде? Менә анда яшәүче, алар татарча сөйләшә, мәсәлән, шул ук Илеш татарлары, алар белән сөйләшәсен алар. Ну, алар татар дип язылалар инде, Илештә, Илешки, Дүртөйлинский. Анда 70%-тан артыграк башкорт рәсми. Шулай. Белмим инде ничек нәрсә икән. Ну, талашмаска. Алай булса да Талашмаска, юк. Без бер халык. Мин Муртазага да әйткәнем бар иде. Без бит бер халык. Бер халык. Ул дрес әйтәде. Аннары барбер халык җыядыр, үзенең трибализм башланды. Не только башкортны җыядыр, а районнардан китә трибализм. Ну вот еврей халык, еврейләрнең бит телләре беткән, а еврей калды. Шулай бит. Шуңа күрә моңа салкын өстән карарга дип әйтәсез мондай хәлгә. Талашмаска. Башкорт белән талашырга кирәкми. Мин бит анда эшләдем, анда теге вот университетның гуманитарный историклар, филология ягыннан
настроениялар, койсы вакыны тырышадырымалар белән как-то башкорстан прикашанда миңа дәшмиләр иде, только урысча. Нара, ну вот шла какая-то обида татарга аларның бар. Башкорт бик авырга калды, бит мин теге хөкүмәт телен миңа Муртаза теннә шылтыратты. Роберт Скандевич, только вы можете убедить. Теге вакытта ул 96 елны иде. Әле Муртаза диктатор түгел иде. И госсобрание, да, или там ничего, госсобрание, да, контроль югы. Контроль югы. И ул куркадыр, бер 20-30% каршы чыкса, татарлар каршы чыкса, башкорт хөкүмәт теленә статус. Урыслар да бар анда. Вот. Вот шунда мин чыгыш ясадым. Шунда әйттем, кирәк уступать. Уступать. Башкорт теле, әйтә бит татар ягыннан башкорт теле хөкүмәт теле булса, безнең дә тел хөкүмәт булсын Башкириядә. Алар все-таки әле үсмәделәр до этого понимания. Аннары ведь вот, ну, барбар ведь это, шул хөкүмәт, это статус фактически. Шунда мин әйттем, кирәк хәзер настаивать. Это нарушает баланс отношений. Аннары ведь, нигә башкорт процент татардан әзрәк бит алар. Мин эшләгәндә 29% татарлар, 21% башкорт иде. Вот. Почему процент маленький? Потому что 20 гасырда алар биттеләр. Все социальные потрясения аларга бик нык калды. Әти Селидер, 13 яшьлек бала 21 елга голод бит теге. Ачлык. Шунда вот аларның авыл янында кайдыр бары башкорт авылы. Благоварский районда. Благоварский районда, хәзер Благоварский районда башкортлар юк. И вот шулда авылга керделәр, бер кеше сакланмады. Алар түзелмәделәр. Аларның теге земледелие, культура түбәнрәге. Татарлар усалар как-то сакландылар, а башкорт бетте. Алар ведь гаип түгел шуна. Это же все это сверху пришло такое. Поэтому надо уступать. Сулышмаска, талашмаска. Только вот такие дружеские беседы булгатыш. Татар теленә дә дәүләт теле статусына бирүне ничек карыйсыз? Бирелгән булса. Но минемчә, бөтен телләр безнең Россия телләре. Алар должны хөкүмәт телләре бөтен Россиядә булгатыш. Это не значит, что бөтен кеше аларны укытырга кирәк. Просто статус, что государство заботится о языке. Заботится о языке, программы составляет. Важнее же не республика даже, а важнее вот эта культурная такая автономия, культурная. То есть, что программы по развитию в России татарского языка, развитию в России башкирского языка, чувашского языка. Это должно быть общероссийской проблемой. Но наше государство и народ еще не созрел до этого понимания, к сожалению. Вот, а так, ну хотя бы по республикам. А менә шулай да Башкортстанда татар теле статусын бирүгә ничек карыйсыз? Ну, булырга тиеш, ну, татар мәктәпләр булырга тиеш. Это все правильно. Дәүләт статусы булырга тиеш дип уйлыйсызмы менә Башкортстанда татар? Ну, дәүләт статусы аның бөтен Россиягә булырга тиеш. Бөтен Россиягә, татар теле, хөкүмәт теле Россиянең. Башкорт теле бөтен Россиягә. То есть это значит, что для каждого региона своя программа развития этого языка. Чувашского в Башкирии, татарского в Башкирии, чувашского в Татарии. Вот это все должно быть. Сейчас это кажется диким. Это фантастикой кажется. Но это для людей, которые недостаточно широкий взгляд имеют. А большинство людей по этим проблемам в России, особенно в воспитании, нету взгляда правильного. Вот это же был великодержавный шовинизм. И это остатки этого великодержавного шовинизма, они еще до сих пор сохранились. Но Азейбара, откровенно говоря, вот так великорусский шовинизм, он в принципе, вот яш вакта университета шли башлаганда, такие настроения. Сейчас это все не так.
Ситуация лучше дип саныйсыз, әйме, телләргә? Шул телләргә түгел, халыкның, значит, вот, ну, осознание. Ну, вот, в частности, 91 елны я такое чувствовал. Раиль Сагдеев, академик, предложили быть членом президиума Российской академии наук. Я чувствовал, что среди определенной части такое недоумение, как это так. А хазер без президиум да бірнеше кіші татар. Никаких проблем. Никаких проблем. Роберт Искәндәрович, менә сез һәрвакыт әйтеп киләсез инде, дәүләттә теге фәнни караш булырга тиеш, дәүләт белән идарә иткәндә фән кешеләре булырга тиеш дип. Менә андый әйбер бармы соң ул, кайда да булса, кайда барсың ул андый әйбер? Һәм Россия. Ул бетте. Ул совет властьна бар я, как-то это идеологически, безнең теге академиклар, Верховный Совет, депутаты, уннап, наверное, он бишләп. Хазер чиновничий. Сейчас безнең хукумат совсем чиновничий, бюрократический. Это такое время, период. Я думаю, что кончится это время. Неэффективно. Государство наше неэффективно. Вот управление неэффективно, в частности, вот Булат значит, проанализировали эффективность инвестиций. Ну вот 50 стран мы посмотрели. Вот. Отношение прироста ВВП к приросту инвестиций. Инвестировали, как выросло. Мы на 50-м месте среди 50 стран. Хуже всех. Америка, Европа, ОСР страны, Организация экономического сотрудничества, Китай. Ну, бытен или пильдан более-менее приличных. Это что говорит? Значит, весь экономический блок, правительство, руководство предприятий, заводов, низкий уровень образования. Инженерлар бетте инженерлар. Вот так. И как это может продолжаться? В конце концов, это все рухнет. Это невозможно так делать. Пока президент аңнамый, біздің президент аңнамый. Но быстро шабыздан аттырға, вот я выступление по телевидению, ну, по интернету, по этому тыршам. Не свержение, ни в коем случае. Мы не должны заниматься вопросами смены власти или так далее. Нет, мы должны только воспитывать народ и руководство страны. Это тяжелая работа. Но постепенно жизнь заставит. Вот так. И тем более гуманитарной сферы. Гуманитарной сферы тоже. Ведь Путин татарға қарсы түгел. Дружески довольно расположен. Шла Килядри, Казанга, там Башкортостанга. Все, вот этого нет у него. Но этого недостаточно. Глава государства должен беспокоиться и за развитие всех национальных культур. Всех. А это значит образование, школы, особые права. Вот эта вещь. Каждый язык России – это государственный. Государственный. И от этого, от развития всех языков зависит благополучие, уровень культуры и уровень интеллекта. Вот это пока мало кто понимает. Һәр кеше менә бу инвестицияләр булмый дип әйттегез бит сез, әйме? Буның сәбәбе нәрсә дип уйлыйсыз? Коррупциямы или люди не умеют? Ну вот представь себе, вот всякая инвестиция – это источник инфляции. Сез акча бирәсез завод, яңа завод төзисез. Аны мөмкин 2 ел эчендә эшләп бетергә, а мөмкин аны 10 еллап эшләргә. 10 ел продукция юк, рабочие зарплату получают. А товар-то юк. Вот инфляция. Аннары коррупция. Урлыйлар.
То есть инвестиции бересіз, алар такой шетелге алып кетелер шул акчаны. Долларға алыштырып. Вот это все, вот это две причины. Коррупция страшная, неэффективность руководителей республик, руководителей нашей страны, руководителей предприятий, экономического блока. Неэффективный. И, ну и образование потеряли. Инженер, хазыр, ведь балалар потеряли. Куда? Обществоведение, юриспруденция кетелер. Физика, наука, математика, ауыр. Подготовить менеджера в 10 раз дешевле, легче, чем инженера. Это инженер готовить. Вот у меня инженерное образование, инженерное образование. Это тебе не экономические теории изучать. Это другое дело, это тяжелая работа. И престиж, значит, инженерное. А хазар бетте профессор лабетте ведь. Уровень профессора в инженерных делах. Алар китлер, ульдлер, все беттер. Теперь вот насчет каторга керек. ПТУ, мастер, так токари, фрезеровщики, литейщики. Все. Утаз еллаб, утаз биш ел, ты говоришь, авиационный институт на Курадом. Беркшикельми, литейное производство, станкостроение. Политехнический институт, да, инженерный вуз, авиационный институт, да, все. Открыла юриспруденция, экономика, public relations, международные дела. А инженерный барный, аур, непрестижно. Вот шла, такая безнадежная, вот неэффективная страна стала. Холок неэффективный. Холок вагнаргатиш, что мы неэффективны. Значит, надо что-то делать. Что делать? Значит, инженерлар у каторга, тюлямище. Никакой. Все бюджетные места. Но у каторга керек. Сейчас не модно. Ну, хәзер бит менә укырга дип әйтсәң дә, анда бит катышкыч түләүләр бит инде. Сез ничек уйлыйсыз? Менә ул ничек булырга тиеш алайса? Менә безнең Казан университетында ну, как вот, да, кто ректора университетов? Вот Коралазаларда. Все ректора университетов не являются крупными учеными, не являются авторами учебников. Лекции изларны укмадлар. А алар ректор. Проректор. Вот это какие-то бюрократизация управления. Все, алар китергат ишлер. Вуз, каждый вуз должен возглавлять крупный ученый, который признан, который написал книги, учебники. Министерство науки возглавлять должны крупные ученые, как и было всегда при советской власти. Академик Лар. Министр науки, Госкомитет по науке возглавляли, академики, академик Кириллин, академик Марчук, академик Лавёров. А хазер? Там аппарат-то барике профессор бар, бутан юг башка, это все организаторы, менеджеры и башка буйрак. Ну, в общем-то. Вот так науку поднять нельзя. Ансын аңнамый, біркші аңнамый. Сіздің вот президент, глава, Раис, аңнаймана. Я думаю, аңнамый. Хотя он инженер образования. Ул яктан Татарстан награк. Башкортстанга караганда. Башкортстанда юрист. Татарстанда все-таки инженер. Поэтому Татарстанда показатели лучше. Башкортстанда караганда. Но недостаточно. Вот этого все недостаточно. Кто, вот посмотрите своих ректоров своих университетов, авиационного института, этого, как он теперь, как КФУ, федеральный. Какие дурацкие названия, федеральный, национальный, исследовательский. Вот это вот все бюрократы этим занимаются. Вот один из лучших политехнических вузов России, МВТУ, Московское высшее техническое училище. Не смотрел там название, федеральный, там, Замандайдом МГТУ, то есть государственный технический университет. Государственный. Государственный, это смысл понятно, что хакумет. Вот Америка, да, допустим, Калифорния State University. State, значит, государство. Это значит государственный. Анда и частный бар. Америка улайканча, аларның частный бар, но не федеральный, она аларның университеты все вот штата или частный. И самые лучшие университеты частные, кстати, в Америке. Но это Америка, Россия тугой. Вот возьмите ректоров
всех кто? Кто их ставит? Ставят те же бюрократы. Вот так. Siz bunu o'zgaradi deb o'ylaysiz, aymi? Ko'pmidir vaqtdan so'ng. O'zgaradi тише, o'zgargan. А кем огнидырит, что совет власти рухнет? Кто это мог предвидеть? Это никто не мог, потому что тяжело было это все. Рухнуло же, потому что так не управлять страной нельзя было. Как управляли тогда. Нельзя было, нужно было модернизироваться. Не делали этого дела. Тагнамадлар, без не тагнамадлар. А хазер бетенней тагнамадлар. Алайса sizning mana prognoz nima deysiz? Bu inflyatsiya ortacakmı? Ул политика, да, инфляция арта. Вот Куптянь Тугель, значит, Набиулина, без ними татар, шлавит, ул образованный, кши, яхшел, талант, кши. Да. Но она беркина рукоятка, одна, как говорится, рукоятка, ключевая ставка, кутяря да кутяря. Но причина инфляции у нас не в ключевой ставке, а в неэффективности. Не сәшін кутәрі. Инфляция, то есть инвестиция зәйтергә. Кирәкме инвестиция. Кирәкме. Барыр тарата ул. Урлыйлар. Коррупция. Ул ансын әйтми, но мин әйтәм. Вот. Неэффективно. Поэтому пока не надо растрачивать деньги. Что такое ставка на кутәрі? А на самом деле что нужно делать? Что 20% ставка, что 15%. Барбар кредит алмайсың бит инде. Андай кредит алмайсың. И кончил рукоятно. Перегрев экономики. Вот инфляция. Была примерно на процент. Ну, тугазно на процент. Вот было сейчас. А это неэффективность. Неэффективность. Министр неэффективный. Глава неэффективный. Ты президент страны неэффективный. У тебя экономика неэффективная. Вот Ална Масана. Так и у нас и будет. В конце концов, это обвал будет. У нас уровень жизни, ВВП на душу населения меньше, чем во всех бывших социалистических республиках. Меньше всех. Почему? Вроде вышли из одного. Неэффективный. Вот Нагнагат еще. Агнамаса. Что коля мен ведь айтем, менен бір выступление бар, что анда мен президентка двойка куйдым. Корамадлар машул. Ну, блядь, да? Не для того, чтобы его свергнуть, ни в коем случае. Это делается, чтобы вздрогнул и обратил внимание. Кстати, меня после этого выступления, там, ну, февраль, да, орден Петля Александра Невского. Юбилей Академии, вот что в связи с юбилеем Академии, меня орден Александра Невского. Шунда президиум, да, я саранда, меня этим, кстати, он был, ярлык на княжение получил от хана Батыя. Был приемным сыном даже. Лидер, святой же, он же канонизированный Александр Невский в русской культуре. Вот. То есть вот все-таки тыңнылар. Алар тыңнылар, біләлер. Вот меня орден берділер. Нәқ шуны сұрамақшы едім сізге. Сізге шул шығышыңыздан соң нендейдер Жоқ, бір нәрсе болмады. Нет, все. Халық тыңнады, в общем, бір 7 миллион. Интернет даже 7 миллион было. 5 миллион ИК канал, блин, ТВ Совхоз и Липецкий КПРФ. И одна Терле канал дан, в общем, примерно 7 миллион жилды, вот так. Ну, вот в этом моя миссия. Моя миссия это что, значит, вот все-таки укайлар, значит, 7 миллионов раз, значит, укайлар, ты говорит, кши укай таңны, потому что разделяет, понимает. Вот 7 миллионов мы. Башка алмамый. Бик қызық. Мындай бір нендейтігі мен ойлаған едім. Менің тілім татар тілім матур түгіл шул. Дұрысын айтканда мен ең матур татар тілі меңа Ильхам Шакиров сөйлегенде. Вот матур тілі. Это опера. Менің үшін опера. Просто сөйлешу, аның сөйлеуі. Сіздің Нургалиевның, да. Нургалиевич. Да, Нургалиев. То есть Рустам Нургалиевич. Рустам Нургалиевичның, да. Телемотор. Шаймиевның телемотор. Аның рус тілі да яқшы. Тілі да мотор. Вот ол Шаймиев татарша сөйлегенде меңа или Рустам Нургалиевичның опера. Мотор тілдері. Вот менің андай жоқ. Сіз беден филолог түгіл. Шоқылы ұялам. Сіз беден филолог түгіл.
Шулай менә матур телгә килгәндә без бит инде татар әдәбиятындагы иң матур телләрнең берсе ул Әмирхан Еникинеке. Сезнең бит инде ул ерак кардәшегез. Бик ерак түгел, ул двоюродныймы әтинең, двоюродныймы, троюродныймы в общем. Ну да, бик якында түгел. Мин әле очрашканым бар, сөйләшкәнебез бар. Ул үзенең теге соңгы язуы ничек инде соңгы сүзләрме что-то такое язган. Ул анда шул Каргалы турында. Ул инде Каргалы турында инде аның все хәтерләр. Вот шунда мине дә кертте. Шул бар профессор Никматуллин дип. Әйтелмәгән васыятны әйтәсезме? Ай, әйтелмәгән васыят. Шунда. Ул язучылардан иң зурысы инде теге 20-нче гасырларда, икенче половина. Шунда бит Әмирхан Еники, алар әти белән все-таки кардәшләр, очрашканда әти килеп әйтәдер, что ул Әмирхан Еники бик теге осторожный кеше иде, теге политикага катнашмый туда-сюда. А после 20-го съезда, 20-нче съездан соң, безнең бит Галимҗан Ибрагимов репрессирован иде. И вот репрессияне реабилитация эшләр өчен кирәк гариза. Кардәшләр юк Галимҗан Ибрагимовның. Татар язучылар куркадыр язарга. Кем куркмады? Әмирхан агай. Ул гариза язды реабилитация турында. И Галимҗан Ибрагимов был реабилитирован. Шуңа күрә аннары бөтен литература кире кайтты татар культурага. Әмирхан Еники куркмады. Аблай бик осторожный кеше. Сез аны хәтерлисез. Ул зур кеше. Ул татар халык арасында вот безнең теге ул иң зурлардан. Бездә. Вот шулай. Теле бик матур бит инде. Вот әти дә шулай әйтәдер инде. Аның теле иң матур. Иң матур шигырьләр Дәрдмәнд. Ә мин инде аңлый алмыйм аны. Дәрдмәндне укып бик кыен аны укырга. Бит беренче шигырьләр Тукайның да аңлап булмый. Тәрҗемә ясыйлар современный татар теленә. Теге Тукайның шигырьләренә тәрҗемә ясыйлар. Вот аннары гына соңрак ул уже чын татарча яза башлады, уже безнең современный телдә. Сөт калыр ватан китәр дигән. Дәртмәннек. Ну вот Дәртмән китте безнең культурадан. Вот Тукайда, в общем, бит аны китмәс өчен аны кирәк мәктәпләрдә укытырга. Это вот все это вот шуңа күрә кирәк татар мәктәпләре, национальный мәктәпләр кирәк. Путинга да әйтергә кирәк. Куркмаска кирәк, ул аңлар, что нужно обязательно национальной школы, русской и татарский ЕГЭ. Значит, татар мәктәбен бетерсәң, пожалуйста, можно русско-татарский ЕГЭ бирәсең. Башкириядә, Башкортстанда, то есть башкорт мәктәпне бетерсәң, русско-башкирский ЕГЭ. Русско-башкирский, все барбары, там все. Рус телене белмичә булмый инде безнең, так? Все это. Ведь Индиядә да. Анда бер оннап 15 телләр. Индиядә. А общий английский. Вот. Инглиз теле булмаса, Индия все. Индия тарала. Вот так. Менә гадәттә шунда сырыс килгән исе дә, гадәттә бит инде ул төгәл фәннәр белән шөгыльләнүчеләр, алар теге дингә нитеп карыйлар, гадәттә атеист булалар. Сезнең дингә мөнәсәбәтегез ничек? Ну, мин шулай әйтәм. Мин бит монда все-таки Москвада үстем, атеистический, атеист иде все-таки. Сергей Капица үзен турында шулай әйтте. Я русский православный атеист. Шуннан соң мин уйлый башладым. Мин кем? Шунда мин үзем турында шулай әйттем. Мин татар, урыс, нерелигиозный мусульманин. Вот так.
Андайлар көп па? Да. Мен ұялмен, мен орыста, но орысларға, біздің дұрысларға мен айтамын, сіз орысларына, а мен татар. У вас долги только перед своим русским народом, а у меня еще обязанности перед своим татарским народом. Вот это вот нужно пошире глядеть на Оялмаска. Это тормоз у нас русская культура, русское образование, все это ничего не сделаешь. Но вот должно вот гармонично быть. Вот татар был сам, тугашный татар гайля, да, атисянисе. Вот, и что син, даже русское государство, все, но син татар. Син или татар. А что значит татар? Это не гордость. Что гордиться? Что гордиться-то нам? В общем, он атабас. Поэтому никакого чувства гордости здесь нету. Только обязанность. Долги, обязанности. Вот так вот примерно. То есть татар болу это обязанность? Это обязанность, да. Это обязанность, да. Это уж, да, вот тегеннен югардан койдыр. Койдан ол татар шықты, нейшік ол шықты. Койдан тиллер. Тиллер это ведь это же такой очень, мен ведь атеист уголь. Но не религиозный, но не атеист. Вот, а те атеисты, да. Ол тігі үсті қорғалда баштанық мұсылмандар ведь, а билерминем тігі все был мұсылмандар е. А ол вот как-то китты вот Балашактанов, ол китты комсомольской работы, китты потом возненавидел комсомольскую работу, это все. 26 жылына 18 яшлік малай келді Москваға укырға. Он да укыды, и профессор был, да, и так далее. Вот, слыш вақтында, да, конечно, слышта, да. Был, да, в общем, так вот. Но вот аның тормышы вот киттерде ана атеист. А вот менен де хазыр айтам, yok, я нерелигиозный мусульманин. Вот, но с уважением я к любой религии. Я и православный, и к любой религии с уважением. Это никакой антирелигиозной пропагандой я не буду никогда заниматься. Это говорит о том, что мир до конца не познаваем. Никогда мы до конца не поймем все вот эти механизмы. Bu океанологияға келгенде, вот мына біз бит, шулай деп айталар, космос больше знаем, чем океан деп ол. Yok, алай тугель, космос не больше знаем, просто океан много знаем, тоже про океан много знаем, но много и считаем. Много тайн. Океанология это геополитическая уже стала, это комплексная наука. Ведь директор Булдым институт экологии, океанологии, океанна Курмидом. Курганем да югая. Это сила науки, я математик. А математик, значит, я занимался, вот ты, Тюмень-Гакитканда, всеми нефтяными проблемами стал заниматься, технологическими проблемами занимался. Стал. Вот. Уфага Кельгящин, у меня же президент Академии, председатель центра, значит, институты математики, физики, химии, геологии, материаловедения, истории языка, экономики, там, ну, в общем, еще Башки, Академия, да, прикладные институты нефти, нефтеотдачи, нефтепереработки. То есть вот к этому разнообразию я привык, и что говоря, как океанология, я уже специалист по гидродинамике, акустике, термодинамике, это океан, приложение к океану. И тис огни башладом шел океан. Да. И я не первый математик, директор института океанологии. Я второй математик, Монин, тоже Михматтан, безный факультеттан был, да. Минималный анализ, так и 21, Гигрем Бриел, директор идол, Зуркшида. Вот. То есть океан это комплексная наука, это физика, география, химия, биология, геология и инженерное дело. Это вот такой, это математик, математик, вот шел, вот Шундамин, он ел директор, был научный руководитель.
Менә табигатьне белеп бетереп булмый дип сез әйтәсез инде. Менә мин үземә бик кызык, бәлки бер катлы сораудыр инде бу, наив сораудыр инде. Да, Менә табигать океанны өйрәнә башлагач, менә сезне теге мир непознаваемый дип әйтерлек. До конца не До познаваем. конца непознаваемый. Нинди нәрсә ачыш сезне шаккаттырды, удивил? Ну, ведь все-таки наука занимается тем, чем мы все-таки познаем. А непознаваемое это в своих фундаментальных основах уже. Это вот как это так, значит, как возникла Вселенная. Говорят, из точки, но точки не может быть точки, с какого-то плотного объекта. Точка это не физический объект, точка это математическое понятие. Природа точка ларек. В природе нету цифр. Нет уже. Двойки, тройки не бегают. Это мы для нас пониманием мы делаем. Вот как это все возникло, почему атомы такие? Как-то Брюсов и Барбарш говорят, быть может, каждый атом — вселенная, где 100 планет. Там все как здесь, в атоме, как здесь, в объеме сжатом, но также то, чего здесь нету. Вот что такие электроны, природа электрона. Вот дальше идем, но до конца никогда не поймем. Это, что говоря, вот есть всегда место для религиозных воззрений, размышлений. Это всегда есть. Вот. А как, что, в общем, это только метод для размышления. А наука занимается тем, чем она может. Она не на все может ответить. Вот. И вот я же сказал, течение, изучаем течение. Содержание в океане, ведь углекислого газа в 50 раз больше, чем в атмосфере, а углекислый газ — источник потепления, климатические изменения. Вот. Что такое океан? Океан — это помимо вот флот, там, торговый флот, военный флот, это климат. Климат — это вот основные источники изменения тоже в океане находятся. Это источники питания, биология. Это катастрофы. Всякие торнадо, ураганы зарождаются часто в океане. И в Америке все время страдает от этих. Вот. Это полезные ископаемые. 72%, 72% жишарным. Это океан. Поэтому руды, минеральные руды будем добывать на дне океана. И нефть будем добывать на дне океана. Но должна технология из-за этого, экологичность. Нельзя загрязнить. Океан пока чистый. Пока мы не можем загрязнить его так, чтобы кардинально. Хотя уже попытки имеются, конечно, да. Океан надо, конечно, беречь, но океан — это и геополитика. Потому что вот шельф уже поделили, а сейчас будут делить и глубоководные зоны океана для ловли рыбы, добычи полезных ископаемых, для экономической активности между странами. Не территория страны, а экономическая эффективность. Вот что территория берем, он даст балок таталасом. А икончильгам пока нет. Вот это будет деление. Деление будет на основе кто сколько изучил. Как изучил. Что докажешь, что не будешь экологический ущерб, что не уничтожишь рыбные запасы и так далее. В общем, это все регулироваться должно быть. Поэтому океан — это и геополитический. Помимо военных всяких, это еще и вот экономическая геополитика такая. Поэтому у нас в океанологии есть экономисты. В общем, все есть. Это комплексное. Институт океанологии Зурлардан. Почти 1500 человек. В общем, 5 филиалов у нас. Вот это Зур-институт. И вот все-таки вот мені шақырдылар, мен Башкириядан қойттым Москваға. И у лидера Микеншинска, в общем, шлярга там даже руководить. Шунда руководство Академии, ты барасың институт океанологии. Я говорю, я океан не видел. Разберешься. И действительно так, потому что нужно вот, чтобы разобраться, нужно иметь вот это фундаментальная прикладная математика.
Механика, прикладная математика. Вот мен бүтін тұрмышым мен университетта эшләгән, университетта мен ще будем МГУда профессор булдым. Аннары Тюменьгә киттем, там нефтяные всякие проблемы, полезные ископаемые. И вот шунда мен күрдем, Тюменьдә бит башланды перестройка минем өчен. И вот хәзер халык тиги инде, там все это власть, Ельцин туда-сюда, а үзек халык гаепле. Вот как вел себя народ во время этих всех перестроек. Вот где как? Ужасно. Халык гаепле. Вот за все, что сотворили с страной. Всему поверили, да? Всему поверили, начались агрессивные такие вот эти выступления. Это как раз миним кузалдан да бітін все это. Тюменьдә эшләгәндә, все-таки, когда было традиционно нужно наука, вот мне даже обком партии, даже меня стали членом обком партии, пригласили. Потом член бюро обкома, даже короткий период там смены власти было. Ничего сделать было нельзя. Халык с ума сошел. Вот это все важно. Хоть совет власть вакында все мәктәпләр яхшы эшлиләр, и все-таки тәрбияләде халыкны, учили, но не доучили. Поэтому и появились баштан Горбачевка, значит, шандлар, аннары Горбачевны ташладылар, Ельцинга. Все же его ж народ избирал. Поэтому виновник народ. Потом через 20-30 лет будут татарлар будут вот такие сики безне өйрәтмәделәр татар телендә. Хәзер дә әйт кайсы яшьләрдән сорыйсың, әтиләр, әниләр өйрәтмәделәр. Кем гаепле, әтиләр, әниләр гаепле. Рөхмәт Искәндәр, тагын бер әйбер генә сорыйм сездән. Менә безнең илдә барган вакыйгалар турында мин сорамыйча кала алмыйм. Сез ничек уйлыйсыз, менә сезнең нинди фаразлар бар? Яки фараз бирү кыенмы инде? Сез ничек уйлыйсыз, менә нәрсә белән бетер икән бу вакыйгалар? Әйтергә яраса. Вот андый сорау биргәндә минем сразу я вспоминаю 42-й год, Сталинградская битва. Вот мин ойлыйм, что думали они, блин, те суыштайды, вот они, значит, без уфада тырадай. Значит, они нанесены. Что они думали? За 1,5 года немец, значит, елгером шында, килде да сразу Волгага. Какие шансы? Куп халык калдан, да, эвакуации, да. Эвакуации, потом это все-таки там оккупационные зоны. Вроде это. И тем не менее. Вот шул мин дошли. Мин они были, нинди кишлер, но алар була. Алла усяляр. Все-таки вот так жили миллионы укы, миным выступлением кораблар. Значит, как-то понимание есть. Уже ничего. Вот. Это миним балларна внуклар, не доживу до этого дела. Это я не смогу помочь в этом деле, к сожалению. Но силы будут. Татар халкы, рус халкы, бүтін Россия халкылар алар көтәреләр. Нинди кешеләр, вот. Все-таки какие-то творческие силы сыграют роль. Оптимист. Был яктан мен оптимист.